Ә бу мин, Хәбибрахман. Әйе, Хәбибрахман. Бүген үлә, үләргә тиешле Хәбибрахман. Әйе, шул инде шул. Әйе, әзерләнәм. Әйе. Хәлләрегез ничек? Ә, ә минеке дә яхшы. Һо. Менә, на 100%. Әйе. Марс Марсович, бер үтенечем бар иде бит әле. Әйе. Ни? Минем үлүемне бер генә көнгә кичектереп булмас микән? Ә? Ә? Кичектереп булмас. Әйе. Бик мөһим эш килеп чыкты. Әйе, шуны башкармыйча мин үлә алмыйм. Әйе. Ә аннан инде Аллаһы бирсә, әйе, теге дөньяга күчәм, күчәм. Әйе, барысы да әзер. Аһа. Әй, рәхмәт, рәхмәт, Марс Марсович. Мөһим эшләрне һичшиксез үткәрергә кирәк диде. Рөхсәт бирде карчыккаем!